776 хадис Ан Әби Кутайла. Әби Кутайла хәбәр итә, әннә Расулаллах саллаллаху алейхи вәсәләм Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи вәсәләм кама финнаси фи хаҗҗатил вада. Бер вакыт э, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәләм саубуллашу хаҗында кешеләр янында басып, ягъни әйтә башлый. Факала ла нәбия бәгъди. Миннән соң башка пәйгамбәр булмаячак ди. Таиб. Вала уммата багдакум. Һәм сездән соң, сезнең өммәтегездән соң ди башка өммәт булмаячак. Фагбуду раббакум. Бар тик бер Раббыгызга гына гыйбадәт кылыгыз. Ва акиму хамсакум. Биш вакыт намазыгызны торгызыгыз, укыгыз. Ва агтау закатакум. Закатыгызны түләгез. Ва суму шахракум. Рамазан аенда ураза тотыгыз. Ва атигу вулата амрикум. Һәм сезнең өстән куелган хакимлек ияләренә, идарәчеләргә, э, патшаларга һәм башкаларга буйсыныгыз. Тадхулу җәннәтә раббикум. Һәм шуннан соң инде сез Аллаһыгызның, Раббыгызның җәннәтенә керерсез. Раббыгызның җәннәтенә керерсез. Күрәсезме, күп нәрсә атап үтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм исламның нигезләрен Ягъни исламда мөһим булган нәрсәләрне атап үтә. Шуңа күрә ислам ул әйткәнебезчә, мин мөселман булып булып кына, мин мөселман дип кенә йөрү түгел. Әгәр син мөселман икән, димәк Аллаһның әмерләрен үтә. Аллаһ тыйган нәрсәләрдән тыел. Я юхаллазина аману дхулю фи силми кафатан. Эй, иман китергән бәндәләр, дингә тулысынча керегез, ди Аллаһ субхана тәгалә. Шуңа күрә син дингә килдең икән, җәннәткә керәсең килә икән, димәк, җәннәткә кертә торган гамәлләр кыл. Җәннәткә кертә торган гамәлләр кыл. Аллаһу әгъләм.